Бына эш кадерен бүгін ситтә йөреп, Нужна каласын күп ашагандар яхшы аңлай, һәм урында хезмәт урынын булуын югары баһалай. Улар арасында туган ягына яңынан әйләнеп кайтып эш башлагандар да аз түгел. Сит ердә солтан булгансы, үз ереңдә олтан бул дигән халык әйтеме. Хакмар авылында яшәүче Фәрит Нигъмәтуллин да ошондай уй максат туган еренә алып кайта. Бүген ул хөкүмәт биргән ярдәмгә таянып, үзенең фермерлык хуҗалыгын асып җибәрә. Баймак районы Хакмар авылында яшәүче Фәрит Нигъмәтуллин яшь фермер. Сибир яктарында берничә ел эшләгәндән һуң үз авылында кайтып фермерлык менән шөгыльләнергә дигән карарга килә. Һәм 2014 елның август айында эшен башлай. Райондан 300 мең һумлык ярдәм алып, ферма асып җибәрә. Тәүдә улар 10 баш һыердан башлай. Елдан-ел мал ханы шәбәя, харык, йылкы көтә башлайдар. 2016 елда дәүләт ярдәме буенча Нигъмәтуллиндар гаиләһе 1 миллион 350 мең һумлык грант ала. Ул акчага ферманың хәл торышы яхшыртыла, трактор һәм уга кәрәк ярактар алына. Хәзерге көндә Фәрит Нигъмәтуллин күпләп һөт Яекбай авылының бай кооперативына тапшыра. Кооператив үз сиратында һөт ризыктары итештереп сыгара. Яйлап откорм сыгарырга, молочный гына бармаска, именно мясной да булган, потому что хәзер бар бызаулар үгезләр дә була. Бызау генә сату тоже файдаһы юк. Булай исман базарга сыгарып кешеләрне ит сатырга уйларыбыз бар инде. Уңган кеше бар яктан да уңган. Нигъмәтуллиндар гаиләһе Хакмар авылының өлгөле гаиләләренең береһе. Улар катыны Галия менән 9 бала тәрбияләй. Иңкесеһе Рифатка әле нибары 2 генә яшь. Тату гаилә төрле ярыштарда, конкурсларда әүдем катнаша. Булган эште улар бергәләп эшләргә өйрәнгән. Күмәкләшеп үз йорттарын сихри әкият дөньяһына ла әйләндергәннәр. Малдарды, фермаларга эштәрде лә берлектә алып баралар. Ишле гаиләләр шунһыз булмай. Уның каравы балалар да эшкә өйрәнә. Аларны өлкәндәре бәләкәйдән һәр карагыз иңеләйеп киттек инде әзрәк. Сөнки өлкәндәре балалар бәләкәйләр карайдар, эшләшәләр менә әле эштән ашам кайтам да тип утырам ул шайтып. Без эшемдә эшләп куйган булар балалар. Шу өйрәтергә генә калай инде. Бындай өлгөле гаиләләр авыл ерендә күбрәк булһын. Бик күп яшьтәр сит тарафтарда йөри, сынында иһә үзеңнең ереңдә тырышып, мал, кош-корт асрап, еләк-емеш йыеп, бакса үстереп яшәһәң тагы ла яхшырак. Лилия Әхмәткужина, Хәйдәр Көмешбаев, Яңалыктар, Баймак районы.